Исәнмесез эфирда Татарстан хәбәрләре алдағы ярты сәгатьтә бу пәнҗешәмбенең төп яңалыкларын җиткеребез. Студияда Айгөл Бәдретдинова. Чыгарылыш башында Тассир тарихыннан кайбер вакыйгаларны барлык. 1996 елның 30 июлендә Казан дәүләт университеты яңа дәрәҗә ала. Аны Россия халыкларының аеруча кыйммәтле мәдәни мирас объекты дип таныйлар. Ул хакта президент Борис Ельцинның карары дөнья күргән. Университет исемлектә Мәскәү һәм Санкт-Петербург университетларыннан соң 3нче урында. 1999 ел шушы көнендә Чистай районында Гаяз Исхакый истәлегенә музей биләме ачтылар. Ул Яуширмәдә урнашкан. Бер елдан шунда ук әдип исемендәге тарихи мемориаль һәм этнография комплексы эшли башлады. Бүгенге хәбәрләргә күчик. Мәчеттә дистанция, корбан чалу урыннарына чикләү, ТНВ-дан трансляция. Пандемия булгандыктан, авырту булгандыктан, һәрбер кеше корбан чалу урынына маскадан, перчаткадан килергә тиешле. Быел корбан бәйрәменә әзерлек ничек бара? Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Бүген Татарстанның иң борынгы таш мәчетенә ай куйдылар. Мәчет реставрация эшләреннән соң инде кайчан әзер булачак? Истәлекле вакыйгада Руслан Хусейнов та катнашты. Сәяхәт үзенчәлекләре. Здесь бояться не стоит. Төркиягә бару иминме һәм Татарстанда туризм өчен кэшбэкны кайчан алып булачак? Айза Шаймарданов. Тапшыруны синоптиклар хәбәреннән башлыйбыз. Бүген һәм иртәгә Татарстанда көчле җил, яңгыр, давыл көтелә. Һава торышының кисезләнүе көннең икенче яртысында сизелә башлады инде. Казанда җил көчәйде, яңгыр явып китте. Татарстан гидрометеорология үзәге фаразы буенча, җомга иртәнге 9-дан кичкә кадәр җилле яшенле яңгыр, боз явуы да ихтимал. Шуңа шәһәр читенә чыкмый торырга, юлларда игътибарлырак булырга һәм балаларны үзләрен генә калдырмаска киңәш итәләр. Һава торышының тотрыксыз булуы иртәгә гаетне билгеләп үтәргә, комачау итәргә тиеш түгел. Бүген кояш баю белән Корбан бәйрәме башлана. Тарихта беренче мәртәбә быел гает намазына мөселманнар битлек перчаткадан һәм үз намазлыклары белән җыелачаклар. Күп җирдә аны урамда, ачык һавада уздырачаклар. Корбан чалу тәртибендә дә үзгәреш бар. На праздник в данное время вот урок такой берут. Потому что она первое качество. Бер атна эчендә клиентлар икеле тартты ди өрек сатучы җимеш йөземнәрне кырып сибереп алалар. Кем бәйрәм табынына, кем күчтәнәшкә. Ел сайын корбан чалалар безнең авылда инде. Бүген кайтып китәбез Алла бирсә. Зерләнәм и менә шуңар әйберләргә килдем, җимешләргә, сөтләргә килдем. Корбаннар бар. Менә иртәгә корбан чаларга керәбез Алла бирсә мәчеткә. Ел сайын Корбан бәйрәме Зилхиҗа аеның 10нчы көнендә билгеләп үтелә. Быел ул 31 июльгә туры килде. Rabbana namazını oku, Rabbin için, hem onun rızalығы için kurban çal dedi. Her bir kişi maddi mümkünlüğü bulgan, şuşun hesabı buluşu kişi Allah'ı Teala'nın şuşu emrin üterge tiyişli. Пандемия белән бәйле быел Корбан бәйрәмен уздыруга үзгәрешләр кертелде. Мәсәлән, Корбан чалу урыннары 55-тән 33-кә кадәр кимеде. Казанда моның өчен 15 мәйданчык оештырылган. Аларны экранда күрәсез. Бүген иртән башлап кичкә кадәр анда бәрәннәрне китерделәр. Мәрҗани мәчетенә генә 700 баш, бәясе якынча 8000 сум. Без инде корбанлыкларны алдан ук заявкаларны кабул иттек. Кайчан вакыты жайлы, шул вакытка язылып, алдан ук акчаларын түләп киттеләр һәм инде без аларга квитанция бирдек. Квитанциягә махсус вакытларын да язып бирдек һәм һәр кеше үз вакытына гына киләчәк тә аның каршысында укып эшкәртеп тапшырачакбыз. Чаллыда да билгеле бер чикләүләр кертелде. Элеккеге елларда мөхтәсибәтнең шәһәр читендәге мәйданында Сабантуй кадәр бәйрәм уздырсалар, быел бу урыннар бушап калган. Шулай да йоласын җиренә җиткереп үтәячәкләр. Корбаннарны инде Алла теләсә без онлайн заказ аша гына кабул итәбез. Һәм инде кешеләрнең номерлары куелган, инде һәм заказлар да бар. Шушы заказлар аша кешеләр нинди сарык һәм нинди күләмдә икәнлеген аңлатып, кемгә чалырга кирәк, кемгә инде фақат чалып кына китәргә кирәк. Корбан чалу өчен маллар эпидемиологик вазгыять уңай булган төбәкләрдән генә кертелгән. Шуңа сыйфатында шикләнмиләр. Иң мөһиме калдыкларны чүплеккә ыргытырга түгел, дөрес утилләштерергә. Аларны җыю белән ветеринария хезмәткәрләре шөгыльләнә. Хайван калдыкларын шыкырларга күмергә, санкционированный чүплекләргә чыгарырга ярамый. Моның өчен штрафлар каралган. Калган кагыйдәләр гадәттәгечә мөмкин кадәр дистанция сакларга чакыра дин әһелләре. Аллаһу акбар.
Татарстан мәчетләрендә мөселманнарны иртәнге 4-нче яртыда көтәләр. Нәкъ шул вакытта беренче Коръән аятләре укыла башлый. Гаит намазы исә быел 4 тулып 15 минутта. Әлбәттә, үзең белән битлек, перчатка һәм намазлык алып килергә кирәк. Әгәр дә алар булмаса, мәчеткә кертмәячәкләр. Пандемия булу сәбәпле күп кенә мәчетләрдә быел намазны эштә түгел, тышта укыячаклар. Шулай ук Мәрҗани мәчетендә дә менә шушы Каюм Насыйри урамында 1,5 метр ара калдырып, намазлыклар җәяргә мөмкин булачак. Мәчеткә барырга мөмкинлеге булмаганнарны быел бары тик хуплыйлар гына, кеше күп җыелган урыннарда озак йөрү киңәш ителми. Бәйрәмнең турыдан-туры трансляциясын өйдән чыкмыйча да ТНВ каналы аша карап булачак. Современные технологии, праздник Курбан-Байрам позволяет показать... Заманча технологиялар Корбан бәйрәмен төрле ракурстан күрсәтергә мөмкинлек бирә. Син үзеңне бәйрәм тамашасында катнашкан кебек тоясың. Күчмә телевизион станция 8 камерага эшләячәк. Махсус җиһазлар ярдәмендә тамашаны биектән дә күзәтеп булачак. Трансляция безнең каналда иртәнге сәгать 4-нче яртыда башланачак. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Аюпов, Александр Лобанов, Вадим Илларионов, Рамиз Закиев, Яңа гасыр каналы. Быелгы гаитның башка шартларда узуына бүген Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин аерым басым ясады. Ул бәйрәмгә килгәндә нәрсәне белеп торырга кирәклеген искәртте. Гаит Татарстанда берничә шарт белән узачак. Рәхим итеп, аларны онытмагыз. Намазга бары тик битлек һәм перчатка киеп, шәхси намазлыклар белән килергә кирәк. Гаит вакытында социаль аралык сакларга да туры киләчәк. Корбан гаите бүген кояш байганнан соң башлана. Мөфти Камил хәзрәт барлык мөселманнарны Татарстан халкын бәйрәм белән тәбрик итте. Нәрсә ул Корбан гаите? Корбан бәйрәме ул безнең Аллаһ Раббыбызга үзебезнең тугрылыкны исбат итү өчен бер мөмкинлек. Ягъни Корбан шалып без Аллаһ Тәгаләгә сансыз игелекләре өчен рәхмәтләребезне ирештерә алабыз. Мөмкинлеге булган кешеләр өчен Корбан шалу Аллаһ Тәгалә каршында олы бер бурыч булып тора, ваҗиб дип әйтәбез. Корбан гаите кешелеккә тормыш бәйрәме буларак индерелгән. Җир йөзендә адам балаларын каны коелырга тиеш түгел, кешеләр яшәр өчен яратылган дип гаит безнең искә төшерә. Мин чын күңелдән сезне бөек Корбан бәйрәме белән котлыйм. Раббыбыз безнең иң матур ниятләребезне һәм шалган корбаннарыбызны кабул итсен бәйрәм белән. Тарихи вакыйга бүген Татарстанның иң борынгы таш мәчетенә ярым ай куйдылар. Әтнә районы Түбән Бәрәскә авылындагы гыйбадәтханә Екатерина II указыннан соң төзелгән. Ул озак еллар ташландык хәлдә була. Совет чорында монда клуб эшли. Рөстәм Миннеханов хуплаганнан соң аны төзекләндерә башлыйлар. Ай кую тантанасыннан Руслан Хөснетдинов. Аллаһу акбар. Әлеге истәлекле вакыйганы Түбән Бәрәскәдә 100 елга якын көтәләр. Бүгеннән якын тирәнең иң матур һәм бай тарихлы мәчете манарасында ярым ай балкый. Аны Мәскәүдән ясатып кайтарганнар. Мәрҗани мәчете белән бер вакытта төзелгән мәчет. Кызганычка каршы күп еллар быел буш торды. Иншалла киләчәктә дә буш тормасын. Түбән Бәрәскәдәге Аллаһ йорты Мәрҗани мәчете белән бер чорда төзелгән. Әлеге бина үзенчәлекле архитектурасы белән дини йортлар исемлегендә тора. 1769 елдан Екатерина II карары нигезендә татарларга таш мәчет салырга рөхсәт ителә. 2018 елда президент Рөстәм Миннеханов кушуы буенча мәчетне яңарта башлыйлар. Барлык тарихи үзенчәлекләрен саклау бурычы куела. Әлбәттә инде күрәсез, монда инде эшләр бик тиз бара һәм безнең төзелеш егетләребез, төзүче егетләребез сыйфат ягыннан бик нык эшлиләр. Реставрация эшләренә районның иганәчләре, зыялылары да кушылган. Авыл халкы бик кызыксынып тора. Өлкән яшьтәге абыйларыбыз бигрәк тә инде шул мәчетләрдә азан тавышлары ишетелеп, шунда намазлар укырга язсын дип, әле алар акчалар бар әле, финанс якларына кытлыгыгыз юкмы, тәртелмисезме дип. 2 гасырдан артык биредә намаз да укыганнар, халыкка дини гыйлем дә биргәннәр. Шуңа да ул чордагы мөхитне архитекторлар тулысынча саклап калырга тырышкан. Бу мәчет Петербург бароккасы стилендә эшләнелгән. Бу Казан аръягындагы беренче 3 таш мәчетнең берсе. Минемчә, ул вакытта бу мәдәни агарту үзәкләренең берсе иде. Түбән Бәрәскә авылындагы мәчетне тамырлары шушыннан булган меценат Ибрахим Бирнаев төзетә. Совет чорында гыйбадәтханәләрнең аен кисеп манараларын җимерә башлыйлар. Бәхеткә монда бина үзе сакланып кала. Хәзерге буын вәкилләренең аны яңадан торгызу мөмкинлеге туа. Мәдрәсәдә укып җөрим, хәзер 1000 еллык мәдрәсәдә. Минем темам как раз Мәрҗани турында яза идем теманы. Аның әтисе шушы мәчеттә укыган. Ул миңа ишетүгә сразу үземнеке булып китте. Татарстандагы иң борынгы таш мәчеттә реставрация эшләре инде сентябрь-октябрь айларында төгәлләнергә тиеш. Түбән Бәрәскәдәге мәчет моңарчы төзекләндерелмичә калган соңгы таш мәчет иде. Хәзер булгач ул Казан артының тагын бер йөзек кашы булачак. Әтнә районыннан Руслан Хөснетдинов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.
Тагын бер күркәм вакыйга бүген Казан шәһәрендә булды. Авиатөзелеш районында Рәхмәтулла мәчете манарасына ай куйдылар. Бу мәчет яңа, аны узган ел төзи башладылар. Быел кышка ачарга планлаштыралар. Хәзер аның манара белән гөмбәзен 3 ярым ай бизәячәк. Эшнең яртысы тәмамланган иде, мәчет 150 кеше сыйдыра алачак. Шулай ук янында балалар мәйданчыгы белән машина кую урыннары булыр дип көтелә. Татар халкы безнең мәчет төзүгә бик һәвәс халык. Аллага шөкер, менә бер ел эчендә ойларны манарага утыртып кую вакытына ирештек, алхамдулилlah. Бу мәчет шулкадәр дә дөрестән әнә шу зур домнар арасында бик тә кирәкле мәчет булып тора бу. Казанда реставрациядән соң әҗем мәчете эшләвен дәвам итә. Аны бердәм Россия партиясенең федераль проекты кысаларында эшләделәр. Дума депутаты Илдар Гыйльметдинов гыйбадәтханәне карарга килде. Аның сүзләренчә, мәчеттә эшләр 4 ел барган. Федераль бюджеттан 70 миллион сум акча бүленгән. Татарстанда үз өлешен керткән. Хәзер Петропавлов соборында эшләр бара. Алга таба Иске Таш мәчетенә тотынмакчылар. Монда ашыгып эшләргә ярамый. Ничектер теге ел башында эшли башладык, ел ахырына әйдәбез бетерәбез дигән андый бурыч куелмый. Бездә бурыч, аны мөмкин булган кадәр үзенең ничек итеп, нинди булган, шул нинди тарихи булган, шундый хәлетенә китереп җиткәргә тиеш. Соңгы 5 айның иң мөһим темасы коронавирус хәлләре белән дәвам итик. Узган тәүлектә Татарстанда 35 кешегә COVID-19 диагнозы куелган, аларның 12-сен хастаханәгә салалар. Авыручыларның 14-е Казанда, Югары Ослан, Түбән Камада 4-тәр, Яршаллы, Әтнә, Бөгелмә, Яшел Үзәндә 2-шәр очрак. Республикада бүгенгә коронавирустан үлүчеләр саны 41 кеше. 40 кеше ясалма сулыш алу аппаратына тоташтырылган. Хастаханәдә ятучылар хәзер 500-гә якын. Татарстандагы кайбер йогышлы авырулар хастаханәләре һәм госпитальләр гадәти эш режимына күчереләчәк. Чөнки тын юлы авырулары белән табибларга мөрәҗәгать итүчеләр кими башлаган. Шул исәптән коронавирус йоктыручыларның кимүе күзәтелә диләр. Бу хакта бүген Татарстан сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары хәбәр итте. Әлмир Абашев сүзләренчә, пациентлар саны Яршаллы госпиталендә дә азая. Видим общий спад заболеваемости на сегодняшний день. Бүтән госпитальләр буенча мондый мөрәҗәгатьләрнең саны кимүен күзәтәбез. Һәм аларның кайберләре планлы профилактик режимга күчәргә әзерләнә. Йогышлы авырулар хастаханәсендә эшләүчеләр дә акрынлап җәйге ялга җибәрелә. Ял итәргә барырга теләүчеләр ул төбәктәге эпидемиологик хәл белән җентекләп танышырга тиеш. Бу хакта бүген Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина хәбәр итте. Ялга китәргә тәвәккәлләгәннәр икән, иминиятләштерү кәгазендә язылганнарны кат-кат уку зарур. Чит җирдә авырып киткән очракта медицина ярдәме күрсәтелүе ничек оештырылырга тиеш, моны белеп тору кирәк. Турция на сегодня не является. Төркиядә ял итү тормыш өчен иң мөһиме түгел. Сәламәтлеген кайгырткан кеше бу турыда яхшылап уйларга тиеш. Чөнки коронавирус яңа инфекция. Алга таба нәрсә буласын беркем дә төгәл әйтә алмый. Шуңа без әлегә Россия я Татарстан җирләрендә генә ял итәргә киңәш итәбез. Әмма Россиядә ял итү күпкә иминрәк, моның өчен коронавируска тест бирергә кирәкми. Изоляциягә япмыйлар һәм киткән акчаның бер өлеше кэшбэк буларак кире кайтачак. Әмма чит илгә чыгу быел күпкә чыгымлырак булачак, чөнки өстәмә тест бирү бәянең артуы һәм чит илдә обсервациядә калу куркынычы бар. Төркиямы, Крыммы? Айзат Шаймарданов ял итүдә юнәлешләрен барлады. Нужно ли сдавать тест на коронавирус, если я полечу в Турцию? Анна Чернованың туристлык агентлык хезмәткәренә беренче соравы: Төркиягә бару куркыныч түгелме? Ул хәзер 2 ел чатында. Я сейчас думаю полететь в Турцию. Мин хәзер Төркиягә очаргамы яки Россия буенча сәяхәт итәргәме дип уйлыйм. Чөнки безнең илдә ялга калсам, миңа кэшбэк программасы бар диделәр. Мин кызыксына башладым. Россиядән Төркиягә очышлар 1 августта башлана. Төрек Урта диңгезе шәһәрләренә 10 августтан. Туроператорлар бәянең артуын күзәтә, ләкин эш анда түгел, эш иминлектә. Бүген Татарстан сәламәтлек саклау министры урынбасары чит илгә чыгарга ашыкмаска чакырды. Если уж вы действительно надумали покинуть территорию родного края. Чит илгә чыгарга теләүчеләр иминiyet акчаларын исәпләргә тиеш. Билгеле булганча, Америкада реанимациядә яту ясалма сулыш җиһазына тоташтыру өчен 1 миллион 200 мең доллар акча кирәк булачак. Без Россиядән читкә чыгудан тыелып торуны сорыйбыз. Шуның өстенә тагын бер шик өстәлде. Янәсе Төркиягә килгәч коронавирус йоктыруын ачыкланса, 2 атналык обсервациягә ябачаклар. Моның чыгымын иминiyet компаниясе каплый алмаячак, нәтиҗәдә туристка 120 мең сум түләргә туры киләчәк. Бүген туризм белгечләре бу мәгълүматны кире какты. Та страховка стандартная, которая выписывается. Бүген иминiyet пакетлары 2 миллион сумга тең. Бу карантин чыгымын каплаячак. Әгәр кешеләрнең юлламасы 10 көнгә исәпләнгән икән, ләкин 2 атна тоткарланырга туры килсә, туристлар кабат билет алырга туры киләчәк дип курка. Иминiyet şirkәте әлеге чыгымны каплый. Шулай да кайткач, һәркем түләүле тый сузарга тиеш. Кем узмый 15 мең сум штраф. Шулай итеп чит илгә чыгу берникадәр
проблемалар тудырга мөмкин. Менә Россия ичендәге туризмда күпкә җайлырак. Өстәвенә хәзер кэшбэк системасын булдырдылар. Әлеге программада катнашыр өчен Мир путешествий сайты аша турпакет яки кунакханәдә бүлмә алырга кирәк. Сәяхәт 5 көннән күбрәк булырга тиеш. Түләү Мир картасы аша онлайн. Әгәр 25 сумлык тур алсаң, сиңа 5000 сум кире кайтачак, ә 75 мең алучыларга 15 мең сум. Әлеге программа кайчан башланачагы әлегә төгәл билгеле түгел. Нужно как можно быстрее, как только акция начнется. Программа башлануга тур сатып алырга ашыгырга кирәк. Кэшбэк алырга теләүчеләр саны лимитны узып китәргә мөмкин. Шуңа да бу программа башлануга матбугат аша сөйләячәкбез. Чыннан да кэшбэклар шикле, хөкүмәт 15 миллиард сум акча бүлеп бирде. Бу программа белән Россиядә уртача 1,5 миллион кеше файдалана алачак. Татарстанда эшләүче туроператор һәм отельләр бу программада катнашырга теләк белдерде. Заявку мы подали. Без гариза калдырдык, әлегә расламадылар, ничек әйтсәләр, шулай эшләрбез. Должны поехать по этой программе, надеемся, что это увеличит. Бу Татарстанга туристларны җәлеп итәр дип өметләнәбез. Менә Кара диңгез буйларына кэшбэк программасы аша 1 октябрьдан соң гына барып булачак. Димәк, бәрхәттә йомшак сезон тамамлангач, ләкин анда суыта башлагач, кемнең тозлы суда кыйнасы килер соң. Айза Шаймарданов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Пандемия чорында ярдәм буларак каралган социаль акчаларны кем алган, кем алмый калган һәм ни өчен? Бу эшнең беренче нәтиҗәсе турында бүген брифингта социаль яклау министры сөйләде. Ярдәме дә, акчасы да моңарчы булмаган зур күләмдә бүленгән иде. Бу өлкәгә 30 тапкырга зуррак сумма бүленеп, ул 600 миллиардка җитте. Татарстаннан күпме кеше ярдәм акчасы ала алган? Руслан Хөснетдинов. Пандемияга хәтлек ипотека алып калганы, ләкин булай кыен булыр дип уйламас идем дә. Зарина Нургалиева бер үзе 2 бала үстерә, алимент алмый, бу елның январында ипотекага фатир рәсмиләштерә. Пандемия башлануга эшсез калган. Мондый кыен хәл белән очрашкан аналарга 3-тән 7 яшьлек балалар өчен каралган пособие зур ярдәм була алыр иде дип ышана ул. Тик Зарина Нургалиеваның түләү шартлары буенча туры килмәү ачыклана. Миңа отказ килде. Отказ килүнең сәбәбе ул минем өстә балаларның һәм өстендә бик күп недвижимость икән. Әгәр дә шул мигә караганда бу недвижимость берсе ипотекада, берсе әтинең йортының авылда, авыл инде бик кичкенә, анда балаларның бакчасы да юк. Исегезгә төшерәбез, 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балалары булган гаиләләр яшәү минимумының яртысы күләмендә акча алу өчен гариза тапшыра ала. Бу 4600 сум. Республикада аны 27 меңгә якын кеше алган инде. Гариза бирүчеләрнең 38% программа шартларына туры килмәгән. Бу акча аеруча мохтаҗларга ярдәм итү өчен каралган. Бүген бу хакта журналистларга брифингта министр Ильмира Зарипова җиткерде. Основные отказы по выплатам от 3 до 7 связаны с 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балалар өчен түләүләрдән баш тарту гаилә әгъзаларының 9450 сумнан артык акча алуларына бәйле һәм кайберәүләр дөрес мәгълүмат тапшырмый. Быел ил буенча төрле социаль түләүләр, пособияләр, субсидияләр өчен 22 миллиард сум акча бүлеп бирү планлаштырылган була. Әмма пандемия башлангач өстәмә ярдәм буларак социаль өлкәгә 600 миллиард сум акча күчерелә. Продолжаются массовые выплаты. 5,000-10 мең сум күләмендә күпләп түләүләр дәвам итә. 23 июньдә Владимир Путин яңа туган баладан алып 16 яшькәчә балаларга түләүләр турында карар кабул итте. Бу пенсия фонды буенча 16 миллиард сум тирәсе дигән сүз. Тагын бер мәсьәлә, апрель белән чагыштырганда эшсезләр саны республикада 7 тапкырга арткан. 75 мең кеше эшсез санала. Министр әйтүенчә, пандемия вакытында исәпкә баскан 40% кеше элек рәсми эшләмәгән була. Каждый второй безработный на рынке. Хезмәт базарында һәр икенче эшсез кеше яки бер кайда да хезмәт куймаган я сыры базарда мәшгуль булган. Күпләр ни өчен пособие 1500 сум дип аптырап сорый. Чөнки рәсми төстә эшкә урнашмаган булгач, рәсми түләүләр дә каралмаган була. Әмма бу урыннар күп, 40 мең чамасы, иң күп эшче куллар төзелештә, транспорт тармагына кирәк. Хәзер хезмәт базарындагы киеренкелек кими, ул гадәти хәлгә ел ахырына кайтырга тиеш. Руслан Хөснетдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Казанда от спорты буенча балалар спорт мәктәбе директорын тоткарлаганнар. Үлеп понилар дип атарлык җинаятчы турында бүген Реальное время интернет газетасынан укып таныша аласыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Кайсы участокта сайларга дип аптырап калма. Заявитель может обратиться в любой МВТЦ, их 59 у нас в Республике Татарстан, и получить открепительный талон. Көзгү сайлауларының нечкәлекләре Алия Хайретдинова репортажында. 95-тә дә егетләр кебек. Я говорю, что я не садик какая-то. Это же Сталинская гвардия была ведь у нас раньше. Татарстанның иң өлкән десантчысы Мәскәүгә нинди чарага юл алды? Илгиз Шәкүров.
Татарстанда мобиль сайлаучы хезмәте эшли башлады. Аның буенча теркәлгән урында түгел, сайлау көнне үзең кайда икәнсең, шунда тавыш биреп була. Гаризаларны күп функцияле үзәкләрдә, территория комиссияләрендә һәм дәүләт хезмәтләре порталында кабул итә башладылар инде. Бу мөмкинлектән 8 сентябрьгә кадәр файдаланып була. МФЦда бу эш ничек оештырылган, Алия Хайретдинова белеп кайтты. Сайлау көнендә авылга бәрәңге алырга яисә башка шәһәргә эш буенча чыгып китәсез икән, мобиль сайлаучы хезмәтеннән файдаланып сайлау участогын алыштырып кую кирәк. Гаризаларны әле 8 сентябрьгә кадәр кабул итәчәкләр. Өлгермәгән очракта теркәлү урынында сайларга туры киләчәк. С 29 июля... Мәсәлән, күп очракта кешеләрнең теркәлү урыны белән эш урыны яисә яшәү урыны төрле була. Алдан ук мобиль сайлаучы хезмәте белән файдаланып, уңайлы сайлау участогын билгели аласыз. Моның өчен күп функцияле үзәккә мөрәҗәгать итүдә җитә. Татарстан буйлап бүген 59 үзәк эшли. Тавыш бирү урынын үзгәртү күп функцияле үзәкләр белән бер рәттән дәүләт хезмәтләре порталында, шулай ук территория һәм участок сайлау комиссияләрендә дә каралган. Әмма бер шарт бар. В первую очередь, единственный документ – это паспорт Российской Федерации. Һәр кешенең үзе белән паспорты булырга тиеш. Башка таныклыклар бу очракта кабул ителми. Паспортыгызны яңартасыз икән, шәхесеңне ачыклаучы таныклык булу зарур. Дәүләт хезмәтләре порталында гариза биреп, күп функцияле үзәктә кәгазьне алып булмый. Портал аша теркәлгәнсез икән, документ электрон почта аша гына киләчәк. Димәк, һәммәсен аерым истә тотарга кирәк. Алия Хайретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның үзәк сайлау комиссиясе бүген Дәүләт Думасына Түбән Кама округы буенча өстәмә сайлауда катнашачак 5 кандидатны теркәде. Олег Морозов Бердәм Россиядән, Андрей Колосов ЛДПРдан, Ильнар Сираев Гадел Россиянеке, Николай Барсуков Россия Коммунистлары партиясеннән, Леонид Стражников Социаль гаделлек коммунистик партия вәкиле, комиссия рәисе Андрей Кондратьев хәбәр иткәнчә, әлеге кандидатлар тәкъдим ителгән мәгълүматларның дөрес булуы раслана. Хәзер монда КПРФтан Альберт Яхудин китергән документларны тикшерәләр. Исегезгә төшерик, быел тавыш бирү 3 көн, 11-12-13 сентябрьдә узачак. 95-тә дә егетләр кебек сүзебез Татарстанның иң өлкән десантчысы Павел Клетнев турында. Республикада аны яше дә, карты да яхшы белә. Ел сайын җиңү көнендә парашюттан сикерүе белән тарихка кереп калды ул. Бүген Павел Кузьмич Мәскәүгә һава десант гаскәрләре оешуының 90 еллыгын бәйрәм итү тантанасына юл тотты. Һавага гашык ветераны Илгиз Шәкүров сәфәргә затып кайтты. 75 еллык шушы вокзалдан сугышка киткән булса, бүген Мәскәүгә юл тотуы. Павел Клетнев Татарстанның иң өлкән десантчысы. Я горжусь, что я десантник, какая же это. Десантчы булуым белән горурланам. Мәскәүгә бәйрәмгә чакыргач бик сөендем. Чын солдатлар өчен юлның бер авырлыгы юк. Теләп ризалаштым. Прибыли проводить вас в город Москву. 95 яшьтә булуына карамастан, әле дә егетләр кебек ул, яшь хәрбиләр өчен үрнәк. Бүген дә аны бер төркем кадетчылар озатты. Павел Кузьмич, желаю вам быстрой дороги. Павел Кузьмич 1942 елны фронтка китә. Венгрия, Австрия, Чехословакияны азат итүдә катнаша. Бөтен Татарстанны шаккаттырып, ул узган ел гына парашюттан сикергән. Но он готов и сейчас. Мөмкин булса, ул бүген үк кабат парашюттан сикерер иде. Әмма табиблар инде рөхсәт итми. Гәрчә ул сугышны узган, фашизмны җиңгән көчле кеше булса да. Десантчы Мәскәүдә 4 көн була. Ул анда төрле очрашуларга, хәрби музейларга, күптән түгел ачылган хәрби көчләр гыйбадәтханәсенә барачак. 2 августта һава десант гаскәрләре оешуның 90 еллыгы тантаналарында катнашырга җыена. Илгиз Шәкүров, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. 96 еллык тарихы булган Сабантуй газетасының Зирәкләр һәм тапкырлар клубына быел 40 ел. Шул уңайдан әлеге сәхифәдә ел буе катнашкан балаларны Казанның Kids Space һөнәрләр музеенда бүләкләү тантанасына чакырдылар. Алар ел буе барлык биремнәргә дөрес җавап биреп бара. Актив районнар Мамадыш, Саба, Кукмара, Буа һәм Казан. Бүген балаларны монда төрле һөнәрләргә дә өйрәтәләр. Алар һөнәрләрен музейның төрле станцияләрендә уйнап карады. Балаларны онытылып баручы милли уеннар белән таныштырып, үзләрен дә уйнарга өйрәтәчәкләр. Республикада Уен Фест фестивале башланды. Оештыручылар социаль челтәрләрдә махсус китапханә булдырган. Монда Татарстанда яшәүче мордва, рус, татар, чуаш халык уеннары күреп була. Алар аны видеоролик итеп урнаштырачак. Моннан тыш аниматорлар ишек алларына чыгып халыкка күрсәтергә дә планлаштыра. Әлеге китапханәдәге уеннарны уйнап, видеога төшереп, интернетка куючыларны бүләк көтә. Акция ел дәвамында барачак. Для меня этот проект, он смысловой. Минем өчен бу проект тирән эчтәлеккә ия. Өлкән буын гырыф-гадәтләрне күпмедер дәрәҗәдә белсә дә, яшь буын бөтенләй хәбәрдар түгел. Балалар, дуслары, әти-әниләр белән бергәләшеп уеннар уйнаса, бер-берсенә булган ышанычны арттыра, гаиләне берләштерә, уңай хис кичерешләр тудыра. Аның куллары иң нечкә нерв җепселләре белән эш итә. Ул барлык тән авыртуын бетерә ала. Сүз Казахстанда эшләүче милләттәшебез Рамил Танкачеев турында. Танылган нейрохирург хакындагы материал иртәгә көндезге 12 яртыда татарлар тапшыруында.
Әлеге шундый яңалыклар иде, бәйрәмнәр белән сезне исән-имин булыгыз. Исәнмесез. Киләсе тәүлектә безне нинди һава торышы көтә икән, монысын Иганәшнең мәгълүматын ишеткәннән соң белербез. Daniel Master компаниясе барлык саклык чараларын исәптә тотып, элекеге тәртиптә эшли. Шуңа күрә кухня ясә шкаф купега заказ биреп, үзегезне бүгеннән үк яңа җиһаз белән сөендерегез. Тулырак мәгълүмат 260-766 телефоны буенча. Daniel Masterга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда аязучан болытлы һава, яңгыр булу ихтимал 22 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, яңгыр явачак 23 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида болытлы, урыны белән яңгыр 24 градус. Төньяк-көнбатышта явым-төшемнәр көтелә 22 градус җылы. Көньяк-көнбатышта Болгар-Буа Чүпрәледә шулай ук яңгыр явачак, җылылык 24 градус. Чиста Нурлат Мамады Чирмешәндә циклон тәэсирендә көн болытлы булачак, яңгыр көтелә 23 градуска кадәр җылы. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Минем умыртка бүсерен алдылар инде һәм кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост умыртка баганасын алдынгы технология буенча операциядән башка давалый. Бүсер үзе нерв һәм кан тамырларын азат итеп үз урынына тартыла башлый. Авырту китә, хәрәкәт итү җиңелләшә. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак, көндез 23-25 градус җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 58%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз.